Кешенең үз-үзен тотышындагы тайпылышлар. Җәмгыятьтә гомум кабул ителгән нормалар һәм бу нормаларга нигезләнеп кешеләрнең үз-үзен тотышын контрольдә тоту системасы булуын сез беләсез. Шул ук вакытта кешеләрнең үз-үзен тотышы еш кына нормаларга туры килмәгән очраклар да байтак. Кешенең үз-үзен булай тотышы тайпылышлы тәртип дип атала. Кешеләрнең аерым нормаларны бузуына, шикләүләрне үтәмәвенә байтак мисал китерергә мөмкин. Берәү кызыл ут янганда урамны аркылы чыга, икенче берәү машинасын җәмәгать транспорты йөри торган урынына куеп калдыра, өченче кеше тыелган урында учак яга, дүртенчесе ачыктан-ачык өлкән кешене мыскыллый. Тайпылышлы мондый гамәлләрне гаять күп төрлеге арасыннан социологлар аерым төркемнәрне бүлеп чыгаралар. Беренчедән, мондый тәртипне аерым бер шәхескә кагылышлы, үсмер, туктаусыз тәмәке пыскатучыга әверелгән, кеше социаль төркемнәрдә шәхесләр арасындагы мөнәсәбәтләр кысаларында, өч кеше ата-ана сабый балаларының кайгыртудан туктаган, дәүләт дәрәҗәсендә тиешле документ биргән өчен түре ришвәт таләп итә, карап тикшерергә мөмкин. Икенчедән, тайпылышлы тәртип рәвешләре арасында хукукый нормаларның бозылуына китерә, җинаять җаваплылыгына тартыла торганнары бүлеп чыгаралар. Шулардан иң җитдиләре җинаять кылулар. Иң мөһиме, тайпылышлы тәртип рәвешләренең һәм чыгышларын билгеләгәндә төп игътибарны аның нәтиҗәләренә юнәлтәләр. Кайчак кеше бөтен игътибарын нинди дә булса мәсьәләне хәл итүгә, идеяга хезмәт итүгә юнәлткәндә үз-үзен башкалардан аерым, тайпылышлы тота. Әйтик, бик диндар бер кеше җәмгыятьтән аерылып, утарга, мәгарәгә яшәргә китә. Тормышын уңайлыкларыннан баш тартып, аскетларча гомер кичерә башлый. Мондый тормыш аның фикеренчә Аллаһка якынларга, рухи чистарынырга мөмкинлек бирә. Башка бер мисалга мөрәҗәгать итик. Гениаль математик баш аягы белән катлаулы мәсьәләләр чишүгә кереп чумган. Ул үзен тышкы кыяфәтенә, этикет кагыйдәләренә бик аз игътибар бирә. Гыйльми утырышка тавышланган киемнән килә. Хезмәттәшләренең сәламен алмый, үзе дә алар белән исәнләшми. Үзенең көндәлек тормышының ул билгеле бер кагыйдәләргә буйсындырырга һәм көн күреш гамәлләрен булдырырга алганча киметергә тырыша. Азык-төлекне якындагы бер үк кибеттән сатып ала, телевизор карамый, телефонын алмый. Кешенең үз-үзен булай тотуын шулай ук тайпылышлы дип әйтеп була. Әмма галимне моның өчен әйләнә тирәдәгеләр гаепләргә тиеш микән? Булар барысы да рухи изләнүләр, фәнни ачышлар, ягъни кешелеккә файда китерә торган нәрсәләр нәтиҗәсендә эшләнергә мөмкин. Профессионал революционерларның тормышын һәм эшчәнлеген шулай ук тайпылышлы тәртип чагылышы дип карарга була. Еш кына көнкүрештә үтә тыйна гаиләсез бу кешеләр гамәлдәге җәмгыять кануннарына һәм кагыйдәләренә каршы чыгалар. Ризасызлык акцияләр оештырырга өндиләр, легаль булмаган төркемнәр оештыралар. Шулай да күпчелек очракта тайпылышлы тәртип шәхеснең үзе өчен дә, җәмгыять өчен дә тискәре нәтиҗәләргә китерә. Шуларның иң куркынычы алкоголизм һәм наркомания. Соңгы еллардагы социология сораштыруларга караганда кешеләрне иң нык борчылган мәсьәләләр арасында алкоголизм һәм наркомания аеручы еш атыла. Бу социаль тайпылышның тискәре чагылышы. Алкоголизм эчкеченең шәхеснең юкка чыгара. Кеше организмда спиртлы эчемлекләрне еш кулланудан зыян күрми торган бер генә әгъза да юк. Беренче чиратта алкоголь кешенең нерв системасын какшата, баш мие күзәнәкләрен үтерә, психиканың үзгәртә, анализлау сәләте югала, сөйләм бозыла, хәтер начарлана. Озак вакытлар дәвамында алкоголь белән агулану нәтиҗәсендә кеше эш сәләтен җуя. Ул әйләнә-тирә чынбарлыкны аңламый, башлый һәм үсемле хәленә төшә. Наркотиклар, спиртлы эчемлекләр кебек үк кешедә психологик бәйлелек күнегү тудыра. Аерма барышында бу процесс күпкә тизрәк бара. Психик бәйлелек наркотикны берничә тапкыр кулланудан ук туарга мөмкин. Шулай итеп, наркотиклар һәм спиртлы эчемлекләр аларны кулланучыларның организмына бик зур тискәре йогынты ясый. Кешенең шәхси юкка чыгуга китерә. Бу хәлдән аеруча иң газиз кешеләр газап чигә. Ата-ана чиксез кайгы кичереп, дөнья белән иртә хушлаша, бәхетсез ятим балалар кала. Тискәре тайпылышлы тәртип сәбәпләрен галимнәр табарга тырыша. Психологлар аерым алганда үсмернең башкалардан аерылып торырга теләмәве, аның үзенә ошаган төркемгә керергә омтылу кебек мотивын да аерып күрсәтәләр. Шуңа күрә компаниядан калышмаска теләп, күпләр беренче тапкыр тәмәке кабыза, аракы шешәсенә үрелә. Социологлар тайпылышлы тәртипне формалаштыручы социаль факторларга шулай ук игътибар итә. Аларның кайберсе гаилә, кайберсе җәмгыятьтәге хәлләр белән бәйләнгән. Тикшерүләрдән күренгәнчә, үз-үзләрен тотышында әйбәт һәм имкан гаиләләр дә булып ачыклана.
Социологлар әйткәнчә, кешеләрнең үз сүзләрен тайпылышлы тотышының тагын бер аңлатмасы бар. Куелган максатлар һәм аларны тормышка ашыруның ирешерлек ысуллары арасында аерманың арта баруы. Әйтик, кеше матди җитешлеккә омтыла, әмма моңа җәмгыятьтә хуплана торган ысуллар белән белеменә һәм сәләтенә таянып ирешү барып чыкмый. Бу очракта урлашу, ришвәт алу, алдан кебек башка юллар сайларга мөмкин. Сүздә юк, дәүләтләр тарихында социаль шартлар тайпылышлы тәртипнең төрле һәм арта баручы чагылышлы өчен җирлек биргән чорлар да булган. Җәмгыятьтә, дәүләттә дә тайпылышлы тәртипнең куркыныч формаларын чикләү максатында, әйтик, җәзаларны кырыслата барып, чаралар күрергә тырыша. Әмма шулай да һәр конкрет очракта кеше үз язмышын үзе сайлый. Кешенең үз-үзен тотышындагы тайпылышлар темасы буенча теория өлешебез тамам. Практик өлешендә күрешербез.